Җиһан. Җиһан дигәндә Аллаһны, югары көчләрне, яки бу дөньяны һәм аның яшәеш кануннарын барлыкка китергән көчне аңларга була. Мин җиһан төшенчәсен нейтраль булганга тәкъдим итәм. Сез аны үзегез өчен уңайлы булган икенче бер сүз белән алыштыра аласыз. Әгәр дә ниндидер бер югары көч барлыгына ышанмыйсыз икән, яшәеш, дөнья, кешеләр һәм башка шундый сүзләр кулланыгыз. Сезнең Аллаһны инкар итүегез яки аңа карата сак мөнәсәбәтегез ике төрле сәбәп белән аңлатыла. Беренчедән, без дәһрилек пропагандалана торган җәмгыятьтә үстек. Дәһрилек үзе начар нәрсә түгел. Аның бердән-бер җитешсезлеге ул сүзләр белән әйтеп, җиһазлар белән үлчәп, һәм теориялар аша аңлатып булмый торган, ләкин һәр кайсыбызның күңел түрендә саклана торган нәрсәне танып белүгә табан юлларны яба. Ләкин дәһрилек күренешенең дә бу дөньяда һәр нәрсәнеке кебек уңай ягы да бар. Кешеләр иманга ата-аналар ихтияры белән түгел, үзләре аңлы рәвештә килә. Икенче сәбәп һәр вакыттагыча безнең балачактан килә. Сезнең әтиегез белән мөнәсәбәтләр нинди иде? Сез аңа нинди мөнәсәбәттә идегез? Уңай бәя бирергә ашыкмагыз. Сезнең гаиләдә мөнәсәбәтләр нинди иде дигәч, бик күпләр матур, күпше сүзләр сөйли башлый. Битлекләр белән бераз эшләгәннән соң, һәр кайсыбызның балачагы азмы-күпме охшаш булу ачыкланды. Балачакта бөтен кешедә бер үк төрле хәл вакыйгалар аша үтә. Игътибар җитеп бетми. Теге яки бу рәвешле аларның хокукларын кысалар. Куелган көчкә бәрабәр бәя бирмиләр, җәзалыйлар һәм башкалар. Безнең һәр кайсыбыз ул вакыйгалардан тискәре тәҗрибә ала, тискәре инануларына калып сала. Аңыбызның өске өлешендә без гадәттә уңай хатирәләр калдырабыз, яки битлек киябез. Тормышны караңгы төсләрдә күрәсе килмичә, без үзебезгә ошамый торган хатирәләрне эчке аңга ук куалап кертәбез. Начар, күңелсез, караңгы хатирәләрне онытырга тырышу безнең белән төрлечә уйнарга мөмкин. Җәмгыятьтә яши торган карашларга таянсак, Аллаһ бөтенебездән дә өстен торучы көч буларак кабул ителә. Аннан куркалар. Ул теләсә кайсы мизгелдә гөнаһ кылган өчен үзенең җәзасын бирә. Хәзер сез балачакта иң ныгы кемнән курка идегез? Сезгә җәзаны кем ешрак бирә иде? Сезнең өчен җәзалаучы кем иде? Кешенең эчке аңында әти кеше белән Аллаһ бер-берсенә бәйле. Безнең Аллаһка мөнәсәбәттә шуңа бәйле. Әгәр сезнең әтиегез булмаган, яки ул сезне балачакта ташлап киткән икән, сезнең Аллаһка, дөньяга һәм ир-атларга карата карашларыгыз үзенчәлеклерәк. Аларны тикшерегез. Сезгә бу тормышта ялгыз түгеллегегезне аңларга кирәк. Сезгә әтиегезне гафу итәргә һәм аны тормышыгызга кертергә кирәк. Әгәр сез әтиегезне белмисез һәм аны кайдан эзләп табарга да белмисез икән, үзегез өчен күңелегездән эзләп табыгыз. Әгәр сез күбрәк әниегездән курка торган булгансыз икән, һәм нәкъ менә ул яшьрәк җәзалый торган булса, сез табигатьтә
һәм үзегездә хатын-кыз башлангычын кабул итмәүегез ихтимал. Әти-әниегез сезгә булдыра алган хәтлесен биргән. Менә шуны аңларга кирәк. Алар сезне үзләрен ничек тәрбияләгәннәр, шулай тәрбияләгән. Алар үзләреннән дә бигрәк сикереп, үзләрендә булмаганны сезгә бирә алмый. Үзләрен ничек яратканнар, алар сезне дә шулай яраткан. Алар башкаша ярата белми. Алар яратуны башкаша ничек белдереп булу турында белми. Шушы рәвешле ярату аларга әти-әниләреннән, әби-бабайларыннан күчкән. Сез үзегезнең балаларыгызны яратасызмы? Үзегезгә шундый сорау куегыз. Һич шиксез, уңай җавап бирәчәксез. Сезнең әти-әниләрегез дә сезне бүтән йөрәкләре белән яраткан. Әгәр сез моны аңлыйсыз һәм аларны гафу итәсез икән, үзегез белән кушылуга таба барачаксыз. Моны аңлагач, тормышыгызда бик күп нәрсәләр үзгәрер. Ә хәзер шикләүче инануларны барлар вакыт җитте. Шикләүче инану. Бу тормышта мин ялгыз, минем таяныр кешем юк. Минем кылган гамәлләремнең нәтиҗәсе юк. Мин барысында үзем эшләргә тиеш. Әгәр мин кемгә дә булса таянам икән, мине алдаячаклар. Мин ничек итеп яратырга икәнен белмим. Мин бу дөнья белән бәйләнеш барлыгын сизмим. Мин яшәгәнемне тоймыйм. Мин үземне яклаучысыз итеп тоям. Мине яратмыйлар. Мин үземне һәр вакыт контроль астында итеп тоям. Әгәр үземне табигый итеп тотсам, мине аңламаячаклар. Ә хәзер үзегезнең шикләүче инануны табарга тырышыгыз. Ә хәзер югарыда китерелгән шикләүче инануларга яңа фикер мисалларын карап карыйк. Бу тормышта мин ялгыз, минем таяныр кешем юк. Яңа фикер. Мин үземдәге әрнүләрне җибәрәм. Мин кешеләргә ышанырга һәм ачылырга өйрәнәм. Минем кылган гамәлләремнең нәтиҗәсе юк. Яңа фикер. Нәрсә эшләсәм дә, минем өчен файдасы күп була. Мин барысында үзем эшләргә тиеш. Яңа фикер. Чит кешеләр дә, якын кешеләрем дә һәр вакыт миңа ярдәм итәргә тора. Мин ул ярдәмне кабул итә башлыйм. Әгәр мин кемгә дә булса таянам икән, мине алдаячаклар. Яңа фикер. Нәкъ менә мине алдарлар дигән курку шундый ук хәл вакыйгаларны җәлеп итә. Мин ул куркуны үземнән җибәрәм. Мин тормышка ышанам. Мин ничек итеп яратырга икәнен белмим. Яңа фикер. Тормыш бөек укытучы, остаз. Һәр нәрсә үз вакыты белән килә. Мин бу дөнья белән бәйләнеш барлыгын сизмим. Мин яшәгәнемне тоймыйм. Яңа фикер. Мин үземә ошый торган һәм яраткан эшләремне эшли башлыйм. Шулай итеп, мин тормышыма шатлык һәм мәхәббәткә ишек ачам. Мин үземне яклаучысыз итеп тоям. Мине яратмыйлар. Яңа фикер. Мин кешеләрнең һәм якыннарымның мине ничек яратуын күрә белергә өйрәнәм. Мин тормыштан мөстәкыйль бара алам. Мин яшәү өчен туган. Әгәр үземне табигый итеп тотсам,
мине аңламаячаклар. Яңа фикер. Мин битлекләр кия-кия мәхәббәт һәм хөрмәт яулаудан туйдым. Әгәр мин кем өчендер кадерле кеше икән, ничек бар, шулай кабул итәрләр. Мин үземне һәр вакыт контроль астында итеп тоям. Яңа фикер. Үземә ошый торган гамәлләрдән баш тартып, мин үземә хыянат итәм. Мин үзем турындагы түбәнсетә торган уйларны куам. Минең гамәлләрем миңа иҗат шатлыгы китерә. Мин гамәлләремдә ирекле зат. Хәзер үзегезнең шикләүче инануларыгызга каршы яңа фикер эзләп карагыз. Алдагы бүлеккә күчкәнче, тормышка, җиһанга ышанышка кагылышлы берничә мисал китерер идем. Без бит үзебез җиһанның бер өлеше. Һәм җиһан без алга барсын, камилләшсен өчен барысын да эшли. Җиһан белән мөнәсәбәтләрне тирәнрәк аңлар өчен безнең тәнебездә нинди процесслар баруына игътибар итегез. Күзәнәк белән тән мөнәсәбәтләрен игътибар белән күзәтегез. Безнең организм һәр күзәнәкнең эшчәнлеге өчен кайгырта. Ул аның тулы канлы яшәеше өчен барысын да эшли. Без җиһан күзәнәкләре. Шуңа да җиһан безнең өчен теләсә кайсы мизгелдә ярдәмгә килергә әзер. Бер хатын семинарларга йөргәннән соң үз өстендә бик күп эшләде. Аның теләкләре шунда ук тормышка аша башлады диярлек. Ул шыплап тулган трамвайда эшкә йөрүдән гарык булган иде. Ул эшенә башкача йөрү юлларын эзли башлады. Икенче көнне үк диярлек ханым янәшәсенә машина килеп туктый һәм аны метро станциясына кадәр илтеп куярга тәкъдим итә. Ханым риза була. Машинада алар танышып китәләр. Һәм теге әфәнде аны көн сайын илтәчәк дип килешәләр. Шулай күп мөддәт дәвам иткәннән соң ханым тормышының булай тыныч кына агуына хафалана башлый. Артык яхшы булуы борчый аны. Һәм ничек уйлыйсыз? Теге әфәнде шунда ук юкка чыга. Һәм ханым тормышында ишираттагы уңышсызлыклар башлана. Бер ират шәһәрдә шактый эре фирма тота. 3 ел буена аның эшләре шомагына бара. Бер заман ул яклаучым юк дип борчыла башлый. Әйе, ул бер кем белән дә алдан килешмичә эш алып бара. Һәм шактый зур суммада керем ала. Аның янына берәүдә акча таләп итеп килми. Моңа кадәр берәүдә әлеге фирманың яклаучысыз эшләвен уйлап та карамый. Бу әфәнде үзенә яклаучы эзли башлауы була. Бер артлы бәхетсезлекләре башлана. Шуны аңларга тырышыгыз. Җиһан сезне ярата. Һәр мизгел сайын сезгә үзенең яратуын һәм ярдәмен җибәрергә әзер. Аның бу яратуын кабул итегез.